TMTV. Қабаттан исәнмесез, достар. Урамда меланхолия, көннәр болытлы, яман су, көздән кышка күчешер күзәтелә. Әмнә бәйрәмнәр уйлап табучылар көнгә якты ноталар истәргә булганнар. Моннан берничә ел элек кабатланмас хис тойгылар көнен уйлап тапканнар. Әйдәгез әле шул турда без бүген сөйләшеп алыйк. Безнең җырчылар иң көчле эмоцияларны кайчан кичергән, нинди вакыйгаларны оныта алмыйлар икән. Музыкаль кайма хит парада. Минем исемем Назлы Гөлсемгатова. Киттек. 15-нче позициядан Айгөл Рәхимова старт бирә. Айгөл Рәхимованың истә калган мизгелләре күп булган икән. Мәсәлән, төнлә буш юлда мотоциклда куу. Әлбәттә, инде рульдә Айгөл үзе булмаган, ул бары уңайлы итеп утырган, йөртүчене каты итеп кочаклаган һәм куарга рөхсәт биргән. Тизлек, утлар, колакта җил уйный, чын адреналин дип сөйләде безгә Айгөл Рәхимова. Айгөл Рәхимова сезнең экраннарда. Nazlarım kaldı üyeli, tamırlarıma tulap, yaşnamagan yaşın sığma, yağmagan yağmur bulup, ismagan nazlı jillere, atmagan şaşka bulup, kıyılırma birileri, şaşagatmışa sulup. İki dünya kişisi var, ayrılma rahatından, mahrum etmezsin bu dünya, kadın kız baxtından. İki dünya kişisi var, ayrılma rahatından, mahrum etmezsin bu dünya, kadın kız baxtından. Jürriydi, müzeklerini izmegeş, buylamay kumil deryasın, kılıç salıp yüzmegeş, yarakam demek yürekrin, sulkında o süzmegeş, nişi gözünmesin ümit, sınavlarga düzmegeş, iki dünya kişisi var, ayrılma rahatından, mahrum etmezsin bu dünya, kadın kız baxtından. İki dünya kişisi var, ayrılma rahatından, mahrum etmezsin bu dünya, kadın kız baxtından.
хит-парадны тагын бер җырчы кыз Эльмира Калимуллина дәвам итә. Эльмира онытылмаслык хисләрне үз туенда кичергән икән. Бәйрәмгә иң якын кешеләрне генә чакырган. Зал зәвыклы итеп әкияттәгечә бизәлгән. Казанның бер ресторанында ябык форматта узган. Башка фактларны безгә Эльмира сөйләмәде. Без аны чын күңелдән әлеге матур туе белән котлыйбыз һәм 14нче урынны тапшырабыз. Эльмира Калимуллина, киттек! Чираттагы резидентыбыз Ландыш Нигъмәтҗанова. 3 бала нисеннән нинди җавап ишетергә телисез? Әлбәттә, инде Ландышның бөтен якты хисләре балалары белән бәйле. Аларның туулары, тәпи китүләре, беренче тапкыр әннә диюләре, бөтенесе дә бүгенгедәй исемдә ди Ландыш. Кем белә, бәлкем әлеге хисләрне Ландыш тагын бер тапкыр тияр. Әмма монысы инде шәхси территория. Монда керергә безнең хокукыбыз юк. Ә менә Ландышның иҗаты барыбыз өчен дә. Димәк, бергәләшеп Ландышның клибын карыйбыз.
тапқаныма. Музыкаль койма кит парады олға таба дәвам ете. 12-нче позицияға якынлаштык. Биредә Илмир Зиянгиров исемле башкаручы. Гадәттә Илмир концертларда тормыш иптәше Айгөл белән чыгыш ясый икән. Алар һәр вакыт бергә йөриләр. Нәрсәне аңлата бу? Димәк, эстрадада кабат яңа җырчы пар барлыкка килде дигән сүз. Зиянгировларны бергә без әле сәхнәдә күрергә өлгерербез. Ә менә әлеге минутларда безнең музыкаль койма хит парадын Илмир үзе генә дәвам итә. 12-нче позиция Син минем бәхет исемле җыр. Min senin төсілі, ярсы йөрәкләр язлардай хисле. Туя йөрәкләр, туя ул мәхәббәт дигән иң якты хисне. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бүтін җиһанга сөйгеләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бүтін җиһанга сөйгеләшеп. Кирәк, мин сиңа кирәк. Бергә булганда дөнья түгәрәк. Сүндерми тотыйк сөю учагын, гомер буена бергәләп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бүтін җиһанга сөйгеләшеп. Син минем җаным, мин синең җаның. Сөю хисләрем нурлардай якты. Икебез өчен көтеп алынган уртак таң атты, уртак таң атты. Син минем бәхет, син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бүтін җиһанга сөйгеләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет.
Дуслар, сіз музыкаль койма хит парадын корыйсыз. 15 иң популяр җырчы һәм аларның яңалыклары биредә яңгырый. Алдагы җырчы Эльмира Сөләйманова. Эльмира мәш килеп гастрольләр белән йөри икән. Шул чыгышларының берсендә җырчыга дуэт җырларга тәкъдим иткәннәр. Бер матур гына яшь кенә егет сәхнәгә менгән, микрофонны үз кулларына алган һәм тәкъдимен бар залга яңгыраткан. Җырчы әлбәттә инде каршы килә алмаган. Дуэт булырмы, юкмы, вакыт күрсәтер. Ә безгә бердән-берен җырын тыңларга вакыт җитте. Bir günüm sen diye unutulup irkeledin. Bәхет икән синле кичләр, ыжымақты сиртәләрен. Ялгыз сукмакларны кушып, уртак юлга бергә чыктык. Безнең белән гел янәшә, аппак бәхет, аппак шатлык. Дулкын сыман уйный хисләр, ташып күңел ярларыннан. Мизегелгә дә җибәрәсем килми сине яннарымнан. Күрешүләр, кавышулар вакытлыча булып калмас. Безнең сөю ширбәтенең беркем тәмен тоя алмас. Арый алмыйм күзләреңә, табынмыйча, дулкын-дулкын чәчләреңә. Кагылмыйча, кешкә түзәм иңнәреңә. Сарылмыйча, яши алмыйм бер минутта. Сагынмыйча. Карый алмыйм күзләреңә, табынмыйча, дулкын-дулкын чәчләреңә. Кагылмыйча, кешкә түзәм иңнәреңә. Сарылмыйча, яши алмыйм бер минутта. Сагынмыйча, яши алмыйм бер минутта. Сагынмыйча. Рамиль Әймәтдинов үзенең иң җаваплы минутын искә ала. 2009 елда Рамиль Беренче каналның «Минута славы» проектында катнаша. Жюри әгъзалары Александр Масляков, Татьяна Толстая, Игорь Матвиенко була. Туры эфир меңләгән тамашачы һәм миллионланган телевизор караучы. Курку, бәхет, горурлык хисләре. Рамиль үзен кулга ала һәм француз телендә җырын уңышлы гына башкарып чыга. Ә хәзер ул безнең TMTV-да 10-нчы урында.
Yazday yaltırağın kök yüzünde Jür yazdım senin nazlı ismine Мәңгіге бірге болу хыялымда Суретің әр уақытта көз алдымда Қайда жан гүлім, яқты көз нұрым Сүйкімлі жаным, менің язмышым Қайда жан гүлім, яқты көз нұрым Сүйкімлі жаным, менің язмышым Құдайым, инде бізні айырмасын Мәхәббәт бар икәнін ұнытмасын Мәңгіге күңлі бізді жыр яшәсін Бір қойшын сүйі хисләрі сүнмәсін Қайда жан гүлім, яқты көз нұрым Сүйкімлі жаным, менің язмышым Қайда жан гүлім, яқты көз нұрым Сүйкімлі жаным, менің язмышым Қайда құлар, қайда алқышылар Таралсын мұңнар, қайғы сағышлар Қайда құлар, қайда алқышылар Таралсын мұңнар, қайғы сағышлар Қайда жан гүлім, яқты көз нұрым Сүйкімлі жаным, менің язмышым Қайда жан гүлім, яқты көз нұрым Сүйкімлі жаным, менің язмышым Қайда құлар, қайда алқышылар Таралсын мұңнар, қайғы сағышлар Қайда құлар, қайда алқышылар Таралсын мұңнар, қайғы сағышлар Эфирыбызны Илшат Сафин дәвам итә. Илшат Кукмара егете. Шуңа Казандагы юлларга аңа ияләшергә туры килә. Шәһәр юллары беренче вакытта лабиринт булып тоела. Берсендә шулай Илшат 14ле машинасын калдырып кирип китә. Иртән чыкса, машина юк. Беренче уй әлбәттә инде урлаганнар була. Илшат курка, агарына нишләргә белми. Шунда янәшәдә йөрүче күршесе эвакуаторлар турында сөйли. Илшат өчен бу әлбәттә инде зур яңалык була. Безнең данлыклы Казанның эвакуаторлар хезмәте белән таныша ул. Nedir uyumda Başqalarını görmeymen Sensiz yaşav yok yerdə Sen dip günə yaşayman Canımı canımı bilsən də Dolqınılanla köngələm Yanımda bulğum ergə Sen benim sevgənim Canımı canımı bilsən də Dolqınılanla köngələm Yanımda bulğum ergə Sen benim sevgənim Aşıqdı özümünü
Сихirli qarашлары Кояш кебек балкыйдыр Синең назлы йөзләрең Жаным, жаным дисәң дә Дулкынлана күңелем янымда бул гомергә Син минем сөйгәнем Жаным, жаным дисәң дә Дулкынлана күңелем янымда бул гомергә Син минем сөйгәнем Күрмәсә Ничек соң мин түзәрмен Дөньяның бары шатлыгы Син икән улы бәгырем Жаным, жаным дисәң дә Дулкынлана күңелем янымда бул гомергә Син минем сөйгәнем Жаным, жаным дисәң дә Дулкынлана күңелем янымда бул гомергә Син минем сөйгәнем Жаным, жаным дисәң дә Дулкынлана күңелем янымда бул гомергә Син минем сөйгәнем Жаным, жаным дисәң дә Дулкынлана күңелем янымда бул гомергә Син минем сөйгәнем Сигезенче урын Денис Ибрахимов исемле башкаручы. Денис хатыны белән танышу вакытларын оныта алмый. Танышып аралаша башлагач та алар бер-берсен күрә алмаганнар икән. Гел сүзгә килгәннәр, тузлы бурычлы шаярулар белән бер-берсен шиметеп торганнар. Әмма бер концерт вакытында шулай тыныч кына утырып сөйләшкәннәр. Шуннан матур гына йөреп тә киткәннәр икән. Хәзер тормышта да, сәхнәдә дә алар гел бергә икән. Ә менә хит-парадта бу атнада Денис үзе генә катнаша. Әйдәгез әле карыйк. Егетләр, бүген куя барабыз. Белмим, брат, үзең карыйсың инде. Гомер юлын узганда, язмыш сыный даулда, даулардан араларлык, дуслар булсын яныңда, кайгы җиле какканда, сыгылмый янда бара, сынауларга бирешмичә, чын дуслар янда кала. Яшәп үлек Худайдан, гомерләр тик бер генә, җанга дава дусларың, Худайдан бит бирелә, дуслар безне үз итә, шитләр безне шит итә, бер-береңә терәк булып, яшәүләргә ни җитә. Әгәр тәхеттән дуслар югала бара, дустым юк дип кайгырма, чын дуслар янда кала, кайгыларны уртаклаша, җан җиңеләйтер өчен, җылы сүзләр җанымда арттыра яшәү көчен. Яшәп үлек Худайдан, гомерләр тик бер генә, җанга дава дусларың, Худайдан бит бирелә, дуслар безне үз итә, шитләр безне шит итә, бер-береңә терәк булып, яшәүләргә ни җитә.
караокеге жырлап келейік. Изгі дуслық хисләрін вақламағыз, сақлағыз, шатлықта да қойғыда гүл янәшә атлағыз. Янәшәңдә булсын дуслар, сүтілә ғүмір емғағы, дуслық қадірін сақлап, яши келер елларны. Яшы бүлек Құдайдан, ғүмірлер тек бір генә, жанға дауа дусларың, Құдайдан беті берілі, дуслар бізінің көзейді, шитлер бізіні шитейді, бір-біріңе тірек болып, яшәулерге нешейді. Яшы бүлек Құдайдан, ғүмірлер тек бір генә, жанға дауа дусларың, Құдайдан беті берілі, достар бізіні өзейді, шитлер бізіні шитейді, бір-біріңе тірек болып, яшәулерге нешейді. Әлі ұзақ айланып жүрейбіз ме? Ойларға керек. Сын бүйдінде. Дуслар, біз темеге басып, қобат тыңлай тұрған жырлар бар. 20 ел дауымында радио телевидениеда яңгыраған үлеп ярататырған композициялар бар. Һәм нәқтәміне алар 21 декабрь күнне Пирамида концертлар залында Татар жыры фестивалендә яңгырayacаклар. Рәхим итегез, Пирамида ишекләре сезнең өчен ачык. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Bu turmuşda biz yaşaybiz yaxşıga yura Qaygılarını tırışabız üterge ura Tek bir yazılgan yazmışını bulmuş ul alda Belki yaşarga kirektir Allah'tan sırap Rabbim var bizga uzun ömür birsen idi Selametlik birsen idi İmanını saklap Ümitlerini aklap Bu dünyada yaşayısı ile Bәхет шәмнәрен қабызу жеңілден түгел Әлі яна, әлі сүнә кішіде күңел Юғалтулары табышлары аралаш келе Қайғыны да шатлықны да сыңғысы дейме Rabbim var bizga uzun ömür birsen idi Selametlik birsen idi İmanını saklap Ümitlerini vaklap Bu dünyada yaşayısı ile
Cennet kapkaların aşa imanlı eden Jirimiz makbulur ide saklansa eder Sağışlarda sabır itir tapsin emelin Şadlıklarda şükür itir bulsun gamelin Rabbim var bizga uzun ömür birsen ide Selametlik birsen ide İmanını saklap Ümitlerini vaklap Bu dünyada yaşaysı ile Bu dünyada yaşaysı ile Илзида Госманова биекліктен қорқа екен. Шуңа парашюттан, биік қиядан секірулеріне телевизордан ғына қарай. Ә өзі музыканы оқыртып, қушылып жырлы-жырлы зор тезлікте машинада желдірге ярата. Тек бик сирек, юлда соқлық қоғиделері турында ұнытмасқа керек дейіл. Илзиданың тағын бір адреналин шығанағы бар, олда болса, қойнар мұнчадан сың шығып, оппақ қорға секірге ярата екен. Илзида Госманова 6-шы позиция. Жанға салқын ішін туңамын Өзім сүймей, өзім төзем Язмышымны өзім сайладым Сүйітемін татымыша Көпмет парлар яши жиріде Міндерлерге яшләрін қойып Мұңзарларын сөйлі жилге Ник төзерге ғымыр біреу Біз келгенбіз яраттырға Яратмаған яр білін Ғымырлер бит үте зая Яшамәгіз яратмаған білін Яшамәгіз қисіз Яшамәгіз тілемеше Булмағыз бәхетсіз Яшамәгіз яратмаған білін Ғымыр зая үтер Жан сүйгендерні ізләгіз Құдай насип етер Айнар сөю сөнмәс ялқын Жылатсын біздің жанарының Үміт құяшы сөнгенше Үзігіз тезірек араны Яшамәгіз жан тапмаса Бұқтамағыз дос білен ярының Аллах да ғафу ете Яқын көре яратқаны Яшамәгіз яратмаған білін Яшамәгіз қисіз Яшамәгіз тілемеше Булмағыз бәхетсіз Яшамәгіз яратмаған білін Ғымыр зая үтер Жан сүйгендерні ізләгіз Құдай насип етер Яшамәгіз яратмаған білін Сүйген ярлар тірек Өз-өзіңні алдап яшәу Кімге соң ол керек Яшамәгіз яратмаған білін Ғымыр зая үтер Жан сүйгендерні ізләгіз Құдай насип етер
Шираттагы резидент Олина Даутова. Иң кабатланмас мизгилләрне Олина баласы тугач кичергән. Кызын алып китүгә иренә, әти-әниләренә, туганнарына шалтырата башлаган. Шатлыгы хисләре белән бүлешкән ул. Табиблар җырчы янына кереп, "Җитте, куй телефоныңны, üzülгәсең бит" дип, гаджетын алып куйганнар. Тик тормас Олина бүген 5нче урында. Киттең мине күрмигенә, әллә йөри читкә баралдың. Сагынуга тезеп кара диеп, әйтәсеңдер кебек тоелдың. Дәшми уздың бәлки йөрәгемне, әрнеп янсын әле дигәнсең. Сөюләргә түзгән йөрәк бит ул, сагынуга нигә түзмәсен. Сөюләргә түзгән йөрәк бит ул, сагынуга нигә түзмәсен. Керемәм дәшми йөргәнеңә, уйлама да әгәр теләсәң. Бәлки әле хәерлерәк булыр, оныт алмавымны белмәсәң. Дәшми юлсың бәлки йөрәгемне, әрнеп янсын әле дигәнсең. Сөюләргә түзгән йөрәк бит ул, сагынуга нигә түзмәсен. Сөюләргә түзгән йөрәк бит ул, сагынуга нигә түзмәсен. Туеласың бәхетледер кебек, юктыр да шул әйтер сүзләрең. Әгәр сине бик сагына калсам, хәтеремнән генә эзләрмен. Дәшми юсың бәлки йөрәгемне, әрнеп янсын әле дигәнсең. Сөюләргә түзгән йөрәк бит ул, сагынуга нигә түзмәсен. Сөюләргә түзгән йөрәк бит ул, сагынуга нигә түзмәсен. Сөюләргә түзгән йөрәк бит ул, сагынуга нигә Хит парадны Рафил Җәләлиев, Илмира Гыйльфанова дәвам итә. Бу пар иң зур хисләрне бергә 2017 елда кичерә икән. Ул елны апрель аенда Казанда аларның беренче сольный концертлары була. Безнең өчен бу беренче зур имтихан иде ди җырчылар. Өстәвенә Рафил көтмәгәндә чәчәкләр белән сәхнәгә чыгып баса. Бөтен кызлар ишетергә теләгән җөмләне яңгырата. Илмирага кияүгә чыгарга тәкъдим ясый. Кыз әлбәттә ризалаша. Матур парның тарихын белдек, ә хәзер бергәләшеп алга таба атлыйк.
Йолдызлар турында беләсең киләме? Теләгең бар икән яныма киләле. Сөйләрмен йолдызлы сөюем хакында. Керерсең куйныма өрерсең бер тында. Йолдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йолдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йолдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлы күкләрнең йолдызы кочакта. Икәүләп янарбыз бәхетле учакта. Серләрне йолдызлар тыңларлар бирелеп. Сак кына иренеңнән үбәрмен үрелеп. Йолдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йолдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йолдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлар күз кыса, аларда хыялый. Безнең күк аларда ялгызы туралмый. Йолдызлы сөюем таң йолдыз булгансын. Күңелем күгенә нур булып кунгансын. Йолдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йолдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлы сөюем ул үзе могҗиза. Йолдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Популярлар эшлегенә дә килеп җиттек. Монда безне елмаеп Рәдиф исемле җырчы каршыла. Рәдиф бер кайчанда әти булган көнен онытмаячак икән. Беренче сабый туганда да, икенчесе дөньяга килгәндә дә иң бәхетле минутларымны кичердем ди. Хатыны белән һәр вакыт янәшәдә булган җырчы. Рәдифнең яңалыгын, вакыйгасын белдек. Хәзер инде җырына күчик. Ул бүген 3нче урында. Әйтсе бәгърем, аңлат
yara Sen kaldırgan nazlar Birimi unuturga Yüreğim, yüreğim, yürek ernip yana Köpme yıllar ütseler de Bulgan hisler hiç sunmadı Seni güne süyem diye Eytken sözlerin yolgan buldu Düşlerime girip Meni gazaplanma Yüreğimde kaldırdın Gümürlük bir yara Sen kaldırgan nazlar Birimi unuturga Yüreğim, yüreğim, yürek ernip yana Düşlerime girip Beni gazaplanma Yüreğimde kaldırdın Ömürlük bir yara Sen kaldırgan nazlar Birimi unuturga Yüreğim, yüreğim, yürek ernip yana Düşlerime girip Beni gazaplanma Yüreğimde kaldırdın Ömürlük bir yara Sen kaldırgan nazlar Birimi unuturga Yüreğim, yüreğim, yürek ernip yana Sen kaldırgan nazlar Birimi unuturga Yüreğim, yüreğim, yürek ernip yana Шешке bir кайшанда әни булган көнен онытмаячак икән. Гадәттә тугашта балалар елый башлый. Ә менә кызлары Весна үзен тыныч тота. Тавышы да чыкмый. Шешкәнең күңеленә шом керә башлый. Минуты да сәгать булып тоела. Кинәт бүлмәне яңгыратып Весна аваз сала. Мин тудым, мин дөньяда дигән сыман үкереп яларга тотына. Шешкәдә курку, сагыш, бәхет, кыскасы хисләр фонтаны була. Шешкә бүген 2нче урында. Жиңел шара ізіне Урамнарға шығып Юл шатында тұра Қызы бала Яши башламаста Ялғыш юлда яшли Яшәмәгән килеш юғала Beri
Yoklığına kaygırıp Tünüge kümelekler Utta uynamışa Perdeler güye kanadı Kızım yoklu yurtta Kim balası anna Bəhit izleyirek kanadı Uğaylarda uçan kübelekler bulur Kızlar üstünü tuğan yurtunda Kız balanın yaşı 50 ömür başı Yandırmağız durmuş utunda Tünüge kübelekler Utta oynamışa Perdeler güye kanadı Kızım yıklı yurtta Kim balası anda Bəhit izleyirek kanadı Kızım yıklı yurtta Kim balası anda Bəhit izleyirek Барлык катнашучыларны артта калдырып, беренче урынга Рузилә Хәйретдинова урнашты. Узган ел беренче кар яуганчы җырчы тәгәрмәчләрен алмаштырырга өлгерми кала. Җәйгеләре белән трассага чыгып китә. Рузилә тизлекне арттырмый гына хәрәкәт итә, әмма бозлавык барыбер үзен сиздерә. Рузилә трассадан чыгып оча. Бөтен гомерем күз алдыннан узды. Ничек курыкканымны сүз белән генә аңлатырлык түгел ди. Аллага шөкер, вакыйга уңышлы тәмамлана. Рузиләгә дә, автомобильгә дә бер нәрсә булмый. Аллага шөкер, Рузилә бүген беренче позициядә.
бақи көтмәгәндәкине Ташлап китмә минем мәхәббәтем син Тәрәзәләргә шакыды бары көн Киләчәгем сине минем бердән бере Кулымны сиңа сузам Барыкчыбыз бер юлдан Бәхет шатлык тулы тормыш юлына Кулымны сиңа сузам Барыкчыбыз бер юлдан Бәхет шатлык тулы тормыш юлына Хөрмәтле телевизор караучылар, җырчыларның иң истә калган вакыйгаларын белдек. 15 яңалык, 15 позиция белән таныштык. Инде шушы урында сау булашырбыз. Минем исемем Назлы Гөлсен Гатова булды. Сез музыкаль кайма хит парадын карадыгыз. Исән сау булыгыз.